Сәлам, мин Алия. Бүгенге уенның катнашучылары белән танышыйк. Илгиз Шәйхразиев. Илгиз, җырчы. Иҗатында креативны ярата. Комментарийларында негативны табу бик катлаулы. Костюмнары һәм җирән башы белән аерылып тора. Илгиз Мөхетдинов. Илгиз, җырчы. Иҗатында креативны ярата. Комментарийларында негативны табу бик катлаулы. Җырлаганда кисәк татарча бии башлавы белән аерылып тора. Әйдәгез, уеныбызны башлап җибәрик. Мин интернетта сезнең турында бик күп комментарийлар таптым. Комментарий үзегез турында дип уйласагыз, лайк күрсәтегез. Сезнең турында түгел дип уйласагыз, дизлайк. Һәр дөрес җавап өчен бер балл. Вау, син крут. крут. Бу Шәйхразиев иптәш. Вау, син крут, ну син тоже крут. Ну, нишлисең инде? Минем комментарийларда мондый әйберләрне күргән юк мин. Син миңа шуны күрсәтәсеңме? Әйе! Кеше язган, вау, син крут дип. Мин бит комментарийларда ниндидер тупас әйберләр күрмәгән, так что Мин. Җавап экранда. Күрдеңме? А хәзер, а хәзер кем җиңелде? Илгиз Мөхетдиновмы, Илгиз Шәйхразиевме? Менә Чөнки шунысы- Илгиз Мөхетдинов мине бутада. Берегезгә дә балл бирмим. Бу комментарийны Илгиз Шәйхразиев язды. Кая, нинди сайтлардан Үз-үзебез язганмын үз-үзебез язганбыз, име? Һәм үз-үзебездәге бернинди балл да китермәгәнбез. Әйдә. Һәрбер җырчыдан альбом булырмы дип сорыйлар. Сорарга Синнән дә мөмкин, сорыйлар, ие. миннән дә Әйе, сорыйлар. әйе, Мин аннан да үзем дә тыш. сорыйм үземнән. Кайчан булыр микән, Кайчан Илгиз? булыр микән дип. Шуңа күрә, Мин үземдә күргән бар мондай әйберне, так что әйдәгез бусында Илгиз диик. Юк, син син сиңа кагылам менә дип уйлыйсың. Юк, Мин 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 кагылмыйм. аңлавымча, безнең Алия туташыбыз. Миңа да кагыла димәк, ярар. Әйе, әйе, мин дә шулай дип уйлыйм, Илгиз. Җавап экранда. О. Кара әле, бу тапшыруда бөтен сораулар синең белән. Юк, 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 аның фамилиясен алып куйсаң бит, Сез нигә мине ул дип сиңа да чакырдыгыз? кушыла бит. Мөхетдиновны мактап утырганмы? Oh my god. Берәр, берәр комментарий миңа кагылышлы булачакмы? Ну, Илгиз, белмим. Шундый. Дөресен әйткәндә, Беләсезме, беләсезме, Илгиз үзе яза ул үзенә комментарийлар. Чит, чит аккаунтлардан. аккаунтлардан. Әйе. Oh my god. Ә бәлки менә монысын мин язганмындыр сиңа. Бу Миңа. Сиңа дип уйлыйм, Илгиз. Җавап экранда. Ва, әйтәм бит. Рәхмәт. Ну да. Рәхмәт, бик зур. Нинди могҗизасың син? Синдер ул, Илгиз. Син бит инде шундый теге менә операда җырлый аласың, әйме менә шундый теге Әйе. классикада җырлый беләсең син, эстрадада да җырлыйсың. Мин, минемчә, сиңа дип язганнардыр моны, чөнки син менә шундый бер серле бер дөньяга алып китә аласың тамашачыны. Менә, ну, бу үзен яктан әйтә дә инде, ниндидер менә этлек күренә менә ул сүзләрдә. Һәм Илгиз хәтта ышана минем сүзләремә. Ышана барамы, Менә, еш ул. Чыннан да шулай дип. Әйдә, бу син, бу Мин Илгиз. күргән бар шикелле Мөхетдинов. кебек. Ие, мин шулай. Ә, күрдең? Син могҗиза. Мөхетдинов. Мин килә алмадым бит, күршекәем. Ой, дөресен әйткәндә, күршеләр Күршекәем. дигәндә, менә күрше теге як, ерак тора торган туганнан да якынрак ул, дөресен әйткәндә. Кайсы вакытта Була, бик, була. бик, бик булыша торган кеше төрле тормышның төрле Күрше хәлләрендә. хакы, Мин килә Ходай алмадым. хакы диләр. Әйе, дөрес, менә дөрес әйттең менә, Илгиз. Мин, минем күршеләрем иң яхшы күршеләр. Ә син җиңелдең. Җиңелдем. Әйе. Әйе, чөнки мин дөрес җавап бирмәдем. Селебрити тормышы. Менә синең бакчадагы тастыр бу. Но минем Селебрити видеоларда тормышы. анда теге Син бит әйе, син кайсы бер видеоларда Әйе, анда. селебрити тормышы күренә бит ул. Селебрити кебек күренәм. Әйе. Нәкъ күренә. Әйе, бәлки миңадыр. Сиңадыр. Бу бит инде. Рәхмәт. Бу бит инде. Рәхмәт. Көйнең моңы юк, Көйнең матур матур кәчтүмнәр дә кәчтүмнәр дә кимәгәннәр, бетерәләр милләтне. Мин Ә? сиңа былай әйтәм. Так. Синең иҗат тормышыңда кара таплар юк. Ә менә минем иҗат тормышымда бик күңелле Сиңа һәм кемдер- кара төрле-төрле төстәге таплар бар. Шуңа күрә бу миңа язганнардыр. Миңа язганнар. Белмим. Җавап экранда. Әйе, әйе. Илгиз турында, Мөхетдинов турында шундый ук начар комментарийлар булачакмы? Кем белгән? Ләкин бу комментарий турында мин сезгә бер өстәмә факт әйтә алам. Аны Усал исемле рэпер язды. Ә, бу Стёп булган димәк. Всё, аңлашылды. Стёп. Әйе, әйе, әйе. Всё, рәхмәт. Мин уйлавымча, икебездә дә мондый бер булырга мөмкин. Чөнки Миндә дә андый бер булырга мөмкин. Мин дә Да, үсеш әйе, алган әлбәттә. дип үземне уйлыйм әле. Әйе. Ярар. Рәхмәт. Ә нишләп без синең белән ярышып утыргач, әйме? Нишләп мин куанам син җиңгәндә, Ну, бал үзебез бит отканда мин Илгизләр дөньяда күп түгел, Без, бер-беребезгә әйе, шатланып утырабыз. Без бер-беребезне ярышып булмый. Юк, булмый, булмый. Синең Ох, белән. Бик теге. Әйе. Теләк тә юк, дөрес әйткәндә. Әйе, әйе, әйе. Һәм мин теге әзер дә куркам да синең белән ярышырга, беләсеңме? Нигә, Ну, нигә? Кем белгән? Син миннән көчлерәктер бәлки. Киттек, дәвам Так, итәбез. дәвам итәбез. Беренче турның исәбе. Илгиз Шәйхразиев 5 балл, Илгиз Мөхетдинов 6 балл. Барыбер Илгиз бүгенге мәҗлестә барыбер мәҗлес булды. Бәйгедә барыбер Илгиз җиңәчәк. Менә миңа шул факт мине бер дә борчымый. Әйе, шул. Сезгә шәүлә артында яшерелгән шәхесләрне танырга кирәк. Бер дөрес җавап 2 балл. Миннән «Окей, Алия, кем бу?» дип сорасагыз, ярдәм итәм. Ләкин җавабыгыз өчен 1 балл гына бирәм. Уеныбызны Илгиз башлый. Кайсысы? Илгиз Шәйхразиев. Бу мин! Мин! Ну, бәлки миндер. Тукта. Тып тор әле. Но Туташка шаман Тукта, түгелме соң бу? Даже. Бу беләсезме, бу Эльмира Калимуллина. Мин дә шулай уйлыйм. Эльмира Калимуллина. Мин уйлаган, менә бу минем бит мин эшләпәләр, шапкалар ярата менә шундый инде, менә шундый башлыклар. Һәм минем шундый чапан бар. Бәлки миндер дип уйлаган идем. Тик мин күрәм, моның менә моннан чәч толымнары күрәсеңме? Бу Эльмира минем яраткан җырчым Калимуллина. Чират Илгиз Мөхетдиновта. Бу а кем белгән, бу бу хатын кыздыр. Белмим шул менә. Илсә Бәдретдиновага ошаган, кара әле. Белмим шул, брат. Мин аңлап бетерә алмыйм сурәт. Юк, фигурасы белән Илсә Бәдретдиновага ошамаган. Юк, бу ир-атка күбрәк ошаган. Мин сине бутап кына утырырга мөмкинмен монда хәзер. Ну, инде мин дә сине бутаган шикелле. Бәлки бу берәр рэпердер, мәсәлән, Шакур. Яра. Әйе шул исемдә. Да, окей, Алия. Әйе. Миңа ярдәм кирәк. Бер генә сүз әйтәм. Сандугач. О, нәрсә? Мин белдем. Илгиз, синең җавап. Илһам абый, Шакиров. Җавап экранда. Әйе шул. Күзлектәге сорыйм да, Шулаймы? әйтәм ич. Кем безнең тагын күзлектә Рәхмәт. чыгыш ясый дип. Менә бит, ә мин нигәдер уйлаган идем, Тямай дип. Бу Алинә Шәрипҗанова. Дип уйлыйм. Хәзер туктагыз. Әйе. Әйе, әйе. Ул Бу аның шундый теге нидәге, ни кия, кәрәпүш кия шундый. Әйе шул. Ни һәм алкасы. Алкасы Алкасы. ошаган. Ошаган шул. Һәм менә бу яктан чәче китә аның Әйе. шулай толымы. Бәлки. Күптән А кем? Сәйдә Мөхәммәтҗановага ошаган әле тагын. Хәзер мин иң беренче уемны, менә мин шулай, башта уйлыйм да, аннарсын үзем үземне нитә башлыйм, бутый башлыйм. Үтә башлыйсың. Соңгы җавап. Соңгы җавап Алинә Шәрипҗанова. Менә бит. Матур да инде. Рәхмәт. Бу сиңа. Да, бу сурәт буенча нечкә билле. Филүс Какировка ошамаган точно. Юк инде, это точно. Точно ир-ат түгел дип аңлайбыз. Уйлап кара, уйлап Так, кара. так, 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 Карачурина так. бар мәсәлән. Белмим шул менә. Дөресен әйткән, мин Гөлнор дип уйлыйм. Гөлнор Гатина. Гатин дип уйлыйм, ие. Ну, ләкин ялгышырга мөмкин. Соңгы җавап. Гөлнора Гатинага дип уйлыйм. Минемчә. Илүскә, Илүсә. Гафу ит Илүсә, безне. эй, җанашым, гафу ит, зинһар өчен. Әйе. Сорау. Ә мин нигәдер беләм. Иптәш Мин дә Шәйхразиев. беләм кебек. Бу буларга мөмкин. Артур Исламов. Минем уйлавымча, нәкъ шулай. Синең уйлавыңча, син җиңелгә килгәнсең монда. Аты. Хөддинов. Барыбер мин моны Артур Исламов дип уйлыйм, чөнки аның шундый чәчләре шулай. Әйе, көдрә, көдрә, көдрә. Әйе, көдрәләнеп китә. Бу кожаный берәр кара нидер әле, Алканат костюмдыр, әйе, вакытларыдыр әле алканат бәлки. вакытлары. Әйе. Канатлары күренми, конечно, но точно алканат төркеменең солисты, алканат төркеме хәзер бик юк бугай инде. Каюк та инде. Бүгенге көндә Артур Артур безнең. Исламов. Әйе. Әйе. Кожаный түгел икән. Әйе. Давай. Бармы? Билгесе сиңа бигрәк җиңелләр эләгә икән. Кем икән инде? Бу яшь. Не. Әйе, дип уйлыйм мин. Кем? Давай уйлап кара. Алия, булыш. Бу җырчы сездән аермалы стильдә иҗат итә. Авыл исемнәренә багышланган җырлар җырларга ярата. Белдем. Ә мин җавап бирсәм, бал миңа буламы? Юк. Ришатны әйтәсеңме син? Әйе инде. Ришат Төхвәтуллиндыр, әйе. Икенче турның исәбе. Илгиз Мөхетдинов 2 балл, Илгиз Шәйхразиев 6 балл. Каршыгызда сораулар. Алар 3 төрле категориягә бүленгән. Шәхси тормыш турындагы сораулар өчен сез 3 балл, иҗат турындагы сораулар өчен 2 балл, фәлсәфә турындагы сораулар өчен 1 балл ала аласыз. Беренче булып Илгиз сайлый. Мин. Аңлавымча, Син. Юк, яки синдер, мин, синдер, яки чөнки, чөнки узганында мин. Ә, Аллаһ шәриф. Окей, Алия. Әйе. Кайсы Илгиз? Монда Илгизләр саны бик күп. Бу юлы. Буталып бетәбез, әйе. Илгиз Мөхетдинов. Алия, безгә 2 Окей, 2 Алия. баллы кирәк. 2 баллык сорау экранда. Чыгышлардан иң күңелле вакыйганы сөйлә. Иң күңеллесе, менә бүгенге көндә калганда, консерваториядә укыган чакта без Мәскәүгә киттек куерга Түләк операсын. Түләк операсы. Әйе, актыкта анда безнең финалга туры килә, бөтен опера әйбәт үтә бара. Ләкин без Руслан Закиров белән уйнаган сәхнә ахырда ул антагонист, бу инде без теге клашлар белән теге бөтен нәрсәне. Һәм ахырда мин аны чәнечкә белән үтерергә тиеш. Ә аның чәнечкәсе кулдан төшеп, нәкъ минем аякка килеп төште дә, ә мин ул вакытта хәрәкәт эшләм дип, ну, артка төшкән чакта ул кылычны типтем. Һәм шул кылыч оркестровый ямага төшеп китте. Анда музыкантлар утыралар уйнап. Анда музыкантлар, һәм без Анда шуны тавыш. Һәм без уйныйбыз әле, әле Анда кемдер оркестр скрипкада уйный. Скрипка булса, без әле без аңлыйбыз ул анда теге я ниләр теге нәрсәле Духовиклар. духовиклар утыра бугай. Һәм әйтәм, бернең фаготына яки нәрсәсенә килеп төшә кларнетына бетте хәл дигән сүз бит инде бу. Шулай иттереп, без теге үзебез уйныйбыз, ә эштәге дөнья теге көчкә-көчкә түзә инде, әле җырларга кирәк. Руслан җырлап утыра. Һәр кан тамчы сиңа нәфрәт, сиңа. Көлә-көлә шулай итеп чыгарып утыра бөтен нәрсә. Ә сен үтерергә Ахырда ие белә, бөтен нәрсә бетте. Әле шул кыяфәт белән Руслан Русланның ни персонажы үлде. Все, ул рәхәтләнеп аны алып киттеләр, көлә. Ә мин, ә мин борылып хәзер сөйгән ярыма теге ул үлә бара, аның турында җырларга тиеш. Ә мин җыела алмыйм. Мин эчемдә көләм, үзем шул вакытта куркам, әйтәм, беркемне дә үтермәгәндер бит инде шул. Шул вакытта менә шул менә 10-15 секундтагы булган барлык булган хәлләр кичерүләрем Исендә калды. И аннары бит спектакль беткәч, әлбәттә, чыктык. Безнең баянист Дудкинга килеп төшкән башына безнең кылычыбыз. Рәхәтләнеп көлделәр инде аннары бөтен оркестр бездән. Менә шундый шундый бер күңелле вакыйга булды. Бер баллны сорыйм. Әйдә. Үз имиджыңны ничек булдырырга? Булдырырга була. Әгәр дә инде үзеңнең, без бит инде еш очракта үзебезне үзебез дә аңлап бетермибез. Әйе. Ул очракта килә инде, мәсәлән, ярдәмгә дуслар, якыннар, туганнар, алар сине читтән читтән күреп торалар, алар бәлки сиңа ярдәм итәргә мөмкиннәр. Бер киңәш дип әйтим инде. Ул да булса, ул синең кумирларың. Менә алар, алар сине шулай ук теге тәрбияләргә мөмкиннәр. Синдер бер җырчыларны тыңлыйсыңмы, артистларны, яисә бер язучылар, менә алар Юк, юк, барыбер аларга карап, нәрсә булса да. Аларга карап, алардан барыбер тәрбияләнәсең. Ни өчен, ни өчен менә бу штанны кигәндер, аннары киеп карап, теге биеп караган чакта, аһа, аңлыйсың, менә бу бу штанда биергә менә җырлаган чакта җиңелрәк икән дип аңлашыла үзенә карата. Әйе. Менә бу минем шундый димәк киңәшләр. Менә кызыктыра, конечно, 3 балл. Аның өчесеннән икесен аңлы итеп карадык. Ә 3 балл. Кем белән эшләү бик катлаулы булды? Бу дөресен әйткәндә кызыклы сорау. Дөресен әйтик, эш гомумән катлаулы әйбер ул. Берәр теге оркестрның дирижеры берәр психдыр ул сиңа. Дип эшли торган теге. Бәлки берәр берәр җырчы кыз синең мине Илгиз белән җырламыйм дип йөри торган берәр кызлар булгандыр. Бардыр, алар бит күзгә әйтми аны. Сиңа әйтми, да? Әйе, алар барыбер сиңа беркем дә сиңа син белән җырлыйсым килми дип әйтә әйтеп тора алмаячак. Ә син аңа әйтәсең, әйдә репетировать итәбез, әйтә, мин репетициясез дә яхшы җырлыйм дип йөри торган. Ә син? Ә син? Әйе. Бас урыныңа дип сиңа. Мин менә монда чыгам. Чыкмаган булсам? Шундыйлар булдымы соң менә? Юк, андыйлар булган юк. Ул теге механик механик яктан ниндидер авырлыклар булган мөмкиндер. Менә куркыныч иде Кара Пулат операсында Тинчурин театрында булган чакта. Карап торуы, ничек ничек ни күтәрүләр. Анда ул спектакльдә аякны белән өскә күтәрәләр һәм җырларга туры киләдер. Мин мин бу шундый оялчан кеше инде ул, оялчан түгел, ничек тә теге шундыйна кеше инде. Илгиз Мөхетдиновны менә болай итеп аягыннан күтәрәләр дә, ул менә астын өскә, менә аның башы аста, аяклары өстә. Ничә минут син анда шулай җырлап торасың? Ну, 2 минут. 2 минут җырлап тора. Минем инде кан башыма савып, инде мин аңны югалтып ятыр идем. Ә ул җырлый, җырлый. Әле анда шундый теге, ну, теге драматик момент. Әйе, ул иң көчле момент. Әйе. Менә минем хәтта менә мөрәшекләр чабышты. Георгий Анатольевич уйлап тапкан әйбер ул. Ул чыннан да бик эффектный күренә ул. Или мин беренче тапкыр уйнамадым бит әле, ни. Аны Рузил уйнаган, ул беренче тапкыр күргәндә, вау, Рузил өчен куркып утырган. Хәзер инде үзем үземә кигән чакта шул рольне, шул чагы куркыта менә күтәрү вакыты катлаулы булды һәм төшерү вакыты. Чөнки тегендә җырлыйсың, җырлыйсың, ә менә төшерергә башлаганда куркыныч бар, әлбәттә. Менә шундый катлаулыклар була. Ләкин аны ул профессиональ яктан караганда күңелле дә. Күңелле дә. Әйе, бик күңелле. Үз-үзем белән катлаулы иде дигән җавапны кабул итәм. Рәхмәт. Уенны дәвам итәбез. Әйдәгез, мин икенче баллны. Әйдә, ике баллны. Кем белән чыгыш ясау синең хыялың? О, Илгизнең бер генә хыял түгелдер анда, бер кеше генә түгелдер. Майкл Джексон. Ну, инде ул тагын нәрсә анда? Бейонс, Стинг. Дөресен әйткәндә, мин телим дә алар белән чыгыш ясарга, әйе. Һәм мин ничектер аларга комачаулыйсым да килми. Менә мин хәзер күз алдыма китерәм. Мәсәлән, Салават Фатхетдинов. Әлбәттә, ул шундый, ну, зур артист, әйме? Ләкин мин аны үземне аның янына бастырып, Нигә кирәк мин аңа дип тә сорар идем үзем эчемнән. Белмим, мәсәлән, кайчакта без Илгиз белән хыялланабыз һаман җыр яздырырга, әйеме? Алина Шәрипҗанова белән миңа бик күңелле булыр иде җырларга. Эльмира Калимуллина белән мин инде дуэт җырладым. Ул үзенә күрә тоже бер минем бер хыялымның бер кыйпылчыгы. Кыйпылчыгы. Әйе. Әйдәгез, бер балл. Нинди музыка сине илһамландыра? Төрле музыка. Ә, музыканың теле дә юк. Тик төрле жанрлар, э, төрле стильләр, классик әсәрләр, Чайковский, Шостакович, э, Шерон, төрле-төрле Илһам абыйлар, Әлфия апалар. Эх, ял итим әле дигәндә. Рәхәтләнеп Ханс Циммерны кабыза алам мин. Ханс Зиммерны? Әйе, әйтик, икенче көнне ял итәсем килсә, мин рәхәтләнеп Стиви Вандерның тулы концерт, 6 сәгатьлек концертын тыңлый алам. Күрми уйнау, әле җырлау зур диапазонда, шул хәтле зур состав белән, оркестр белән сәхнәдә, бу үзенә карата анда аның профессионаллыгын турында әйтмим дә мин. Гомумән, менә шундый кеше ничек чыгыш ясый икән дип зур зур мәйданнарда һәм әле нинди музыка яза. Шундый хәлдә булырга мөмкин. Көллияттә укыган чакта мин автобустан трамвайга күчеп утырадыр идем. Һәм трамвайда утырган чакта анда үзенең ритм бар иде. Тик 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 тик. Адраскины күпер бар инде безнең анда стадионыбыз. Анда әкрен генә барадыр юл һәм минем өчен шул теге ритм бара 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 һәм менә монда теге ничек әйтә яма же есть бар бит әле теге теге җырның уртасында музыкада да уртасында шундый яма бар. Ә бүгенге көндә безнең без яши торган поселокта Трамвайлар йөрми. Трамвайлар йөрми, Аллага шөкер. Анда машиналар белән, автобуслар белән рәхәтләнә туерып бетерик без анда. Һәм анда бер чыпчык җырлый һаман. Һаман килә бер җиргә, бер җиргә утыра һәм ул чыпчыкның сайравын мин үземә диктофонга язып куйдым да һәм киләчәктә нәрсә булса да килеп чыгар дип уйлыйм мин аннан. Дуэт булачак сезнең. Бәлки. Чыпчык белән Бәлки. Илгиз Бөтен нәрсә, Мөхетдинов. бөтен нәрсәдән көй тудыру. Әйдә, диджей Чыпчык дип атыйбыз аны. О, это бу классно. О, диджей Чыпчык. Аны алайса безгә Исламга әйтергә кирәк. Бу сорауга диджей Чыпчык һәм трамвай музыкасы җавап булыр дип көтмәдем. Илгиз Мөхетдиновны Диджей Чыпчык белән трамвай тавышы. Илһамландыра. Шәп, рәхмәт, Алия. Кәефне күтәрә малай. 3 балл. Миннән. Тормышыңда зур сөенеч булганда ничек бәйрәм итәсең? Мин хәтерлим, праваны теге нине, теорияне сдавать иткәч, миннән дә бәхетле кеше юк иде. Мин шулай оча-оча кайттым өйгә, әйме? Мин менә шуннан чыккач, мин хәтта аякларым җиргә тими кебек. Мин бөтен кешене кочаклыйсым килә иде. Миңа, менә мин шундый берәм урамнан бара идем. Мин правалы. Юк, миңа әле бирмәделәр. Мин сдавать кына иттем. Әле аның теге вождениесен сдавать итәсе бар. Но мин менә бардым урамнан, миңа бөтен кеше миңа Илгиз, сәлам дип әйтәләр кебек, мин аларга сәлам, сәлам. И теге музыка уйный кебек, беләсеңме, җирдә. И син, менә мин урамнан бара идем, и как будто бөтен кеше миңа кушылып бии теге мюзикларда бар. Әйе, мин шуны теге әйләнә-әйләнә, машиналар өстеннән сикерә-сикерә, бөтен кеше шундый теге аллы-гөлле күлмәкләрдә бөтенесе минем белән бергә бии кебек. Мин шундый миңа рәхәт. Уеныбыз тәмам. Бүгенге уенның җиңүчесе чыннан да Илгиз булды. Котлыйм сине, Илгиз! Әйдә, ха! Бүген безнең уеныбызда Илгиз Шәйхразиев җиңде. Мин нигәдер мин шуның хәтле үк куанмыйм. Бөтен тапшыруның мәгънәсе дә барыбер ярыш иде, братан. Без аны без аны ничек булса да йомшартык, йомшартып, йомшартып, барыбер ярыш ярыш итеп килеп чыкты ул. Ләкин мин сине котлыйм. Рәхмәт. Илгиз, адаш. Рәхмәт. Илгизләр, уен өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Рәхмәт, Алия. Рәхмәт сиңа, Алия. Пока-пока. Пока-пока.